достар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы башланып китә. Аның алып баручысы мен Булат Бәйрәмов. Һәр барчагызга да кайнар сәламнәрне юллап калам. Һәм инде һәр вакыттагыча бу студияда мин үзем генә түгел. Монда хәзер кунакларыбыз пәйда булачак. Аларны сез бик яхшы беләсез. Аларны мин үзем дә бик яхшы беләм. Димәк, каршы алыгыз. Эстрадабызның популяр җырчылары, Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Гыймаева һәм аның кызы Таңсылу. Кирегез инде, кирегез. Туган көнең белән. Кыштанаш. Син туган көнең 2 айлык булды. Хәерле көннәр, рәхмәт, рәхмәт. Син торт яратасың дип тортап килергә булды. Ой, рәхмәт. Исән-сау килеп җиттегезме? Бергә килдек. Яшәп. Ярар. Тортында иң тәмлесен алгансыз мин яратканны. Син алдың бит аны. Яшәп. Карай, кызым бөтен серендә шишмәй инде, Алла ярамый бит инде. Ярар. Бу телевидение монда белдересең генә сөйләргә ярамый. Беренче тапкыр бит әле. Тәҗрибәсе юк. Шундый шатман кызым, менә үсеп тә җиттең инде ниһаять. Кызыбыз. Мин Ләйсәннең кызы дип әйткән идем, Таңсылу дип. Без ишеттек ишетте. Ул бит сиңа күбрәк ошаган. Конечно, без. Миңа ошаган җире Харазбакка иштирагында. Ул Ләйсән һәм кеше Ләйсән. Ярар. Кызлар, әйдәгез. Күпсез үзегез беләсез, китап өчен яхшы дип әйтә әтиегез. Тапшырыбызның шарты булай. Хәзер монда 2 төрле ризык пешерер өчен пәйда булачак ризыклар җыелмасы, продуктлар дип әйтгәндә яшелчәләр, җиләк-җимешләр, итләр бәлкем. Сез шуларга карап, икегез киңәшләшеп инде башта үзара кайсын пешерергә дип бер фикергә киләсез. Аннан соң шул бөтен ризыкны кушылай. Юк, кушып түгел, икесенең берсен генә. Аннан соң кемгә дә булса шалтыратып киңәш сорый аласыз. Алло, каралы дустым, монда апа, туган, белмим, килендәшләр, анда кемнәр синең сеңлеңә шалтырат, сеңлекәшләреңә шалтырата аласың. Зифага. Һәм сорыйсың, кара менә шундый биреп, бирде әтиебез монда. Нәрсә пешерергә икән дип. Ярыймы? Ярар. Анасын пешерә башлыйсыз, тапшыру ахырында. Миңа телефонга җибәрәләр. Нәрсә килеп чыгарга тиешле, чынлыкта да нәрсә килеп чыгарга тиешлеген. Әгәр дә шулай килеп чыкса, әгәр дә туры килсә, тапшырыбызның генераль партнеры булган Күкмара металл заводыннан әлегә Күкмара табасы, мин алып кайтып китәм. Юк, сез алып кайтып китәсез. Җиңсәгез. Ярар. Юк икән, мин алып кайтып китәм. По-любому безнеке инде бу. Аңлашылдымы? Әйе. Аңлашылды иде. Ну, тырышырга кирәк. Тырышабыз, тырышабыз. Таңсылу, син тапшыруларда беренче тапкыр тиме телевизион тапшыруларда? Әйе, бугай. Әйе. Котлыйм кызым. Рәхмәт. Беренче капсаңгысы булмасын. Бәйдә Аллаһка тапшырдык, киттек. Я, кызларым. Менә карагыз, әгәр дә менә монда сызыксызсак, име? Монсынан бер төрле ризык әзерләп булыр иде, әтегесеннән икенче төрле. Басы папашны инде, басы не папашны инде. Ярар иде, Таңсылудан сорыйк инде. Әле кызым син. Әни монда бик күп килде инде, ул бик күп пешерде инде, әйе бүгін син пешер әле. Басынан пешерелгән буларыннан. Буларыннан. Әйе. Буларны нәрсә пешердең, әйт? Мин белмим. Шалтырат. Мин әбекәйгә шалтыратам. Әбекәйгә кайсысын алар икәү бит сине? Әнинең әнисенә. Әниемнең әнисе әбием була минем. Әби генә түгел әле ул минем дәвәнием. Шалтырат. Громкига куям менә булай. Күтәр аш бетен тавышым. Әлү диячәк. Әлү. Ярар. Шәйтә шәйтә. Әйт, алыр микән? Тапшырудан бирерсең. Әбекәйем, сәлам. Мин тәмле көрәш тапшыруына килдем. Яра, уңышлар, нәрсә пешерәсең син? Мин белмим, булыш магазин харышын. Сәлам әби, сәлам, монда мин дә бар әле. Яра, киң булган. Монда беләсеңме нәрсә? Монда камыр. Монда сливки, сгущенка һәм җиләкләр. Вот пирог пешерде, пирогны пешергән инде. Нинди? Сгущенка булгачтан. Бер көнне пешердем бит. Ну монда бит шикләүкләр юк. Шикле урына. Пирогсыз пешер. Ну ярар. Пирог әйме? Пирогсыз пешер. Пирог пешер, бик камыр булгач, башка нәрсә пешер. Сливки ни өчен? Сливки дә бар минем. Әйе. Сливки белән әле клубниканы дерелтәсез микән әтинетәме? Дерелтәбез. Дерелтәтә торган әйберләрем бар ансы. Дерелтәтә торган әйберем бар. Может, сгущенка белән сливканы кушырга? Сыек була кызым. Бик сыек. Сыек Яшәргә була. микән?
Сгущенка не işin genel oyalan. Tege uyartadığın bir yok musun? Nasıl bir adala krahmal? Yok. Yok bilmiyorum. Lale Fagıyon'a biz turu efirdeydik. Onun sözlerini ektirmem mi? Yok kiseler hanım kiseler. Kismegis. Yarara bir pirog pişirebildi. Böyle nişik. Pirog açıp pirog pişir. Siz kimi можешь ulanmaz kadar da bilmeyeyim. Ну yarar. Yara. Şeyin kessiz kat ettim. Yarar. Yara. Rahmetlik zor. Rahmetlik zor. Давай, пока-пока. Rahmet. Пока-пока. Ой, нишерgesin. Ну что это bizinde? Pirog? Или торт. Sливки на Kutarı bir şey Korarız. Korarız değil mi? Rahmet abi, nık yardım ettin. Biz başlayız. Ya kızlar, mine. Biz indi sizinle bilgiledik. Nəsədir siz pişirige oyladınız. Eyyem. Anlauğuşa, muhterem cemaat uyda, min o prosesga bütünlüğü kısılmayayım. Aş bilmesinde iki oğulga şimdi var hele. Birisi bulsa da kısılmayayım, iki olsa kim boluyor? Ya kızlar, nəsə pişirəsiniz indi? Bulup çıktı. Торт Наполеон. Mana Tansul sin yemi. Napolyon tortu buldu. Eyyem. Min anda bik yaratam. Şuna göre. Haydi, pişir. Gittik mi? Aha. Haydi kız. Baratıra bas. Sen komurunu alasın. Komurunu alam kızım sen başta mine bu. Jeleklerini siz tartam. Mine bana jeyip koy. Aha. Tabar üstüne şunun üstünde biz onu komurun pişirip alabız da başta. Kız mıda iki kız süleşip yüksek güzel bulayın dedim ben. Ben çiftliğine basıp durum boşun. bugün. Karaz öyle başta şeyde kızım oldu mu? Tavuşlanı bak kız. En iyi üretken şey. Mene kan bizimde en iyisi üretken mi iken bu kızına yok mu? Ya kızlar haydi kız. Tak, bunda koyarız değil mi? Bunda koyalım. Bunda koyup. Kurensin. Мен jeleklerini Yara. siz tartam. Şu startta Birini sen sen onu kilip çıkarır. kiskeleyin. Sen kesesin birinci eleşke. Ege. Ha? Jeleklerini kiskeleyin. Yara, siz bularını jeygen orada, kisken orada. Min әлі өзіміздің тапшырыбыздан генераль спонсоры турнада өзімнің жылы қойнар сөздеріне еріштірем әлі. Тәмлік рәш тапшыруының генераль партнері енді міне 9-шы ел рәттен Кукмара металл сауыт саба заводы. Кукмара Саудия маркасы ол енді уақыт білән салған сауыт саба. Мен етерем, ғасырлар білән деп тәхетті. Бірнеше десте ел әлік әлігі завод түзілген һәм бик көп еллар біздің халықны бізні сүйіндірі. Dostlar, әлеге заманша, шәп сауыт сабаны сіз интернет кибет аша алырға мүмкінсіз. Шулай ук алырға мүмкін алардың фирменный кибеттерінде. Алардың фирменный кибеттері бар Кукмарада, Қазанда 4 адрес бойынша Павлюкин урамы 114, ашықмағыз. Рихард Зорге урамы 11Б адресі бойынша орнашқан Горький парк Сәуде өзәгінің бірінші қатында. Шулай ук Мусин урамы 23Б, анан соң Ленинградский урамы 27 адресі бойынша орнашқан. Бәхетлі кибетінің бірінші қатында. Мәне шулай. Біздің үйде де бит болады. Біздің үйнің адресі бізге келсеңіз де бола. Қазір айтам, Қазан болады һәм Лейсән менә шулай. Түрлі диаметрдағы білін пішіресіңмі, қимақ пішіресіңмі, кәстрүл дейсіңмі, қазан дейсіңмі. Бек көбіне менә қазір шығырдасаң бола. Була ма? Бола. Қазір Тота біз мұны ішені айырым пішіріп алғыз Мұны айырым пішіріп алайын десең бек. Мұнда ikisini de pişirip almakçı bulan mı? Мұсын алайса мен Biraz ғана. Духовканы қошып жібер. Қошылған енді бұл. Әтесі. Қошылған. Қошылған ма? Қошылса, алайса әйді біз мұны тағып жіберік те. Тағын бір табағыз бар шындай. Yok, бар біздің мұнда бітін нәрсе бар. Аллаға шүкір. Міне мұндайын да. İkincisini pişirip alabız değil mi? Mine agar da sıysa, onda pişirip olsağız bula. Sıydır Мен бірде қаршы түгіл. Лейсән Ғимаева, қарағыз әлі міне. Tanıyayım sizi. Ойлаған едіңіз сіз қайшандыр әлі ештігім шешмелерін жырлағанда. Қайшандыр міне бұл ұлы қызығыз үсіп жетер де бірге тапшырда. Оның білен қатнашырбыз ефқам күнмен концерттарда да бірге жырларбызды дуэтлар білен дейбі. Қоян ұлисың инданы, қоян білесің инданы болады. Міне Allah'a şükür. Бәлекей шақта сәуде өзеклерінде қышқырып, жырлап, жүгіріп жүрген қызыбыз өсіп жетті, Allah'a şükür. Оның бірінші сыйынып. Бейінданың жырлауын кішкене шақта, бүтін бала жырлы бетінде, көп бала жырлы. Дейінді көбісі Шол жырлы.
Jırlar da men tam üskәш инде тынычланыр, җырламый башлар. Шулайрак дип уйлаган идем. Әдерес әйткәндә кем булуын теләгәнең менә? Әйдә әйт әле. Менә кызыңмы? Кеше булуын. Кем булса да булсын, бәхетле булсын, кешелекле кеше булсын. Зурларга ихтирамлы булсын һәм әти-әнисен яратсын. Шәбит кызым. Әйем. Яратмый жокыры. Я Таңсылу. Беренче җырыңны мин гадәттә һәр вакыт сырым монда безнең яшь башкалашлардан яисә беренче тапкыр килешүләрдән үзеңнең беренче җырыңны хәтерлисеңме дип менә. Инде без хәтерлибез, син нәрсә җырлап биргәнеңнән, 1 яшьлек вакытта, 2 яшьлек вакытта. Үзең менә аңлы рәвештә нинди җыр менә синең хәтереңә сеңеп калды? Мин Әйдә кисик. музыка мәктәбенә 4-нче класста йөри башладым. Һәм андагы беренче җырымның исеме Там над радугой дигән. Хәтерлисеңме син ул җырны? Юк инде. Там над радугой где-то. Ул ниндидер элеккеге кинофильмнан алынган җыр. Әйе. Татарча? Татарча Сөембикә дигән җыр. Тәле аңарчы бит әле сезнең ни булган иде? Әттием кадерлем. Бакысын йөзең гөлдә. Әйе. Zamanında benim tuğan günden şunu sürpriz yasap. Leysen iki kızımız bilen jır yazdırgan idi. Nişe o jırını hazır jırlamışsınız siz bir de. Bana bik priятно bular idi. Yarar jırlar. Jırlarsınız mı? Әйе. Sana repertuarınıza kiritip jiberiz әле, еме? Yarar. Benim birinci başkargan jırım deyip. Yarar. Ondan sonra indi jırlayım әнейін турында. Инде анарсын китте безнең дуэтлар, име? Ondan sonra buldu Sümbike alışmasam. Әйе. Сөембикә, без инде менә клиплар төшергән беренче дуэтыбыз була ул. Әйбәт кеше булсаң үзең дигән җыр 2 ел элек без аны инде яздырып, клип төшереп, әйе 2. 2 генә булса әле. Юк. 2 ел элек. 2 ел элек. Менә быелны 2 була. Менә вакыт шулай тиз уза. Шул, әйе, шул. Я алайса инде музыкальный пауза бездә. Менә мин бөтен кешене теге җырлатам. Әйтерләр арасында Булат үзенекен җырлатмады, үзенең кызларын дип. Я кушымтасын, я бер куплетын бүлеп найда җырлагыз әле. Менә җырлагыз әле. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якыным. Җирдә яшәү рәхәт бүтәннәргә, җылы бирә алса ялканым. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Менә шулай. Рәхмәт, кызлар, рәхмәт. Безне тәрбияләделәр шулай дип, әйбәт кеше бул дип, хәзер без инде менә балаларыбызны шулай тәрбиялибез. Сез дә киләчәктә Алла бирсә шулай тәрбияләрсез, яме Таңсылу Булатовна? Киләштекме? Ара куарып ташып инде бу. Наполеоныбыз тиздән пешеп чыгачак. Бераз гына кысыйк кыз аны, әйме? 220-дә тора, бераз киметик. Әйдәгез шулай эшләгән. Ничек киметәләр? Менә шулай 180-гә куегыз. Яхшы куябыз. Рөстәмович 180-дә пешеп чыга ул хәзер. Кара әле шундап та. Әйе, шулай инде ул слоеный камыр булгач. Тәк бисен соңыннан тыгып алабыз, әйме? Әйе. Хәзер сыйфканы. Тасыл син менә әйт әле миңа, син балачак бәлкем бездән качырган серләрең булгандыр ниндидер, әйме? Син бит җырларга теләмәдең башта, беренче классларда әле. Шулай бит. Мин хәтерләмим. Без хәтерлибез. Кем булырга теләгән син гомумән? Сиңа нинди профессия эше иде? Миңа Әйе, үзеңә. Ну менә җырчылыктан дип әйтик, менә җырчы. Кем булыр идең әгәр җырламаган булса менә? Бәләкәй чакта минем актриса буласым килә иде. Ләкин хәзер уйласам, җырдан башка бәлки телләр белән нәрсәдер телләр белән бәйле. Телләр белән бәйле. Тәрҗемәче. Бәлки тәрҗемәче булыр идем. Белмим. İngiliz dili оқытучысы. Әйе. Юк. Нигә? Минем укытучы буласы килми. Катлаулы һөнәр ул. Әбиләрең, әбиләрең оқытучы булган. Алар Әти, әниең оқытучылыкка ук. Сез молодцы. Сез молодцы. Ләкин инде шуңа да карамастан, Таңсылу хәзер лингвистика буенча укырга әзерләнә инде кызым. Аңа бик нык ошый инглиз теле.
İngiliz İngiliz теле. теле. Koreyacha öğrenelim. Әйе. İngiliz tili bilen yapılır bit ne tağın ince tül. Әйе. İngiliz tiline sonra şi tili öğrenirim. Koreya tili. Корейский, әйе. Мен укый беләм корейчә. Tuta. Min hatta bilmeyim bu turda. Kaçan öğrendin hele Sinan? Бәлки 3 айлык. Öğrene başladın mı? Әйе. Okuy bilesin. Әйе. Şimdi bildirin mi bu turda? Bileydim. Ha? Bileydim. Sen işe yapmayan ait misin bu öbürlerine? Bala bilen en iyi arasında sır yok bit. Eti bilen bala arasında bulur. Yok anlayayım onu. Hayır şimdi belki bir ay yatasındır Koreya tilin. Birer kere de. Wan çin işte yaşamasınız. Men oturmayın da bir jirime. Mesela bu sizga kızlar ne türlü yaşasınız deb. Yok, hozirgi yoshlar bit endi hozirgi mana shu shunday yosh o'smir vaqtda kichkina bolalar bit endi Koreya estradasi bilan qiziqsinalar. K-pop. Ayye. Jırlarin jırlaylar, büyülerin biyler. Әйе. Ну, bu menga qolsa, tege для общего развития deb aytadilar bitalar Ruscha. Shuning uchun bik yaxshi, Faydalı. bik foydali. Olaysa aydagiz ikinci yo'li birer qaşan anday yol deb og'iz ochsangiz Koreyaga borib qaytaylik. Әйдәгез. Ha? Ура! Çuqan bilen Tamsınlık shunday yalan. wanchqon birer narsalarni shunday. Turmushga oshirga yazsin. Ул китайчасын. Koreya boshqalasa endi. Сеул. Yarar. Bilasan o'tir bishla. Ketdik, nasıl ishlaymiz? Hozir mana bu Bo'lsa- slivkani ko'pirtirga deb o'ylagan edim men. To'g'ri Ayarımı bo'lg'achdim. min. Ko'pirtib olaylik. Mana shu shundayroq sovuqqa solaylik hali biz ana. Bu maxsus shu ayberlarni ko'pirtir uchun mana shunday rizqlarni edi. Nitib jiberaylik mana shu. Nitib. Nitem. Ayy. Nitem. Mana hozir edi. Qizim, davay ishla. Tashlab qo'yaylik. Ha. Mana Ana ko'p kerakmisan ko'pirtirga? ayy ko'pirtir. Ana shakar bilan ko'pirtaverma. Yo'q. Yaramir, semir nega yarar? Men хочу. Bering de qizimga. Qizim Ha. ishlar. Mana olaysa ishlar yarar. Bolalarni ishga aylatib ustiga yoqsalar betindi. Tirishamiz butun. Ayga tirishamiz mana shu. Ikkovlashib yuramiz. Ikkovlashib endi ay aytmasangda. Orada kirishsalar Tek yaxshi bo'lar edi. Tirishlar butun bu. Kirashalar. Qor kiramas uchun kirashalar. Bo'ldimi? Bula. Hozir edi dangdirasini. Yo'q, buyuramini yo'q. Buyura, shulay yes. Men bilmaganim. Albatta, Fizikani o'rganirga kerak. Disset narsani? Fizika. Ha, fizika menga kirmadi. Men fizikani 9-sinfda haqligini o'qidim. Bo'ldimi qizim? Булды бугай әйе. Mana bo'ldi. Крем. Shulay, krem yasaymiz. Qarashini pijama krem bo'ldi Krem bu. yasaymiz. Olib qo'y shunda, olib qo'yamiz. Opa. Bo'ldi, biz hozir bizning qomirimizni olaylik endi biz ustagisin. Ustagisi bo'lgan bitni men shu tunib jibermaganman ekan bit buni. Qabisinda shunda Shu tunib jibermaganman ekan Shunda bit. duxovkada pishirib olamizda. Hadi ikincisini de pişirib Ondan olamiz. sovutkach biz onu keskelaymiz. Tabi qaynar ya. Зур булды бугай бу. Rumrun havasını. Tabi pişak kurmayın diye mi? Pişmeyimiz. Pişak kurma berip. Aha. Что-то биг зур. Zor biz onu keseriz. Abzan kesecek misin? Keseriz. Amıtsına. Hazır alsın hadi. Jiye bizden ya şunu. Ah. Bugün iftarga cemaat ne degan desert bo'ldi endi bizning. Ha, qizim sen o'zing qolib qararsan endi. Şeker. Topshir oxirida to'xta. Edi. Opa. Buldu. Sen qolib qararga yaray. Ya qizlar bizning tag'in narsa ishisi qoldi. Bu jiraklar bu bizlar ishingina meni. İyi. Әйе. Bizning redaktorlarga bek zo'r rahmat. Bugun shunday bek joyli retsept saylaganlar ekan sizdan uchun. Bugun shu cheylashib, aralashib olasizgina bo'lar endi deb ishonaman men yetami kirema. Biz endi suylashuvni, angamamizni hamda tort yasovni davom ettiramiz bir necha minutdan. Hozirga NTV telekanalida reklama. Do'stlar, MTV telekanalida Tamli kurash topshiruvi davom etamiz. Bizda qonaqda bugun mening oilam. To'liq bo'lmagan sostav bilan. Tag'in ikki qizimni olib kelgan bo'lsam, to'liq oila bo'ladi degan. Ular biroz ustunlar endi, yaxshi. Ya, qizlar, biz endi Bizim qomirimiz pishib chiqdi. Hozir biz onu mana shulay kesib, yeymiz. Әйе. Ya buni kitir aşağıda kaldı. Estağfurullah. Tak. Biz kişiden aşarız. Allah bilsin. Hozir men qo'ysam. Tak. Kızım ne işleysin? Мин хәзер аларның өстенә сгущенка һәм крем салыйм. Krem. Yaxşı. Yeme. Slivkini qobartdik biz. Hadi biz biraz konsertlar turnesi yaşayıp alayıq hali. Eydir, sevashik. Mene
Келесі концертlarınız турында сөйләгез әле. Менә алдагы атнага анда бит шуның хәтта күп вакыйгалар була. Сезнең туган көнегез уңайыннан концерт. Концертыбыз була безнең инде Туган көн алдыннан ук. октябрь айында бер булган иде. Уникс концертлар залында. Хәзер шулай Казанның Ленин исемендәге мәдәният йортында ла билсә безнең тагын 13 апрельдә концертыбыз көтелә. 14 Чакырып апрельдә туган калабыз көне. сезне, кадерле дуслар, тамашачылар, килегез, бик күңелле, Мин дә бик булам. рәхәт. Таңсылу, сез концертлар үтмәй инде хәзер, Син дә әлбәттә. буласыңмы ни? Әйе. Яра. Тагын салырга кирәк. Кара әле. Нәрсә көтелә? Менә әйдәгез булай. Булды. Мин бер тапкыр да сезнең концертыгызда булмадым ди. Безнең концертыгызда булмадым ди. Сезнекендә. Син безнекендә булмадың. Булмадым дип әйе, менә имеш. Менә Имеш- мактагыз әле. имеш Менә булмаса- нәрсәләр булачак шундый кызыклар. Ну, нәрсә әйтәсе килә инде? Бу безнең гаилә концерты. Гаилә концерты ул менә безнең шушы составта үтә. Ләкин бездән башка инде әлбәттә ул безнең биючеләребез, музыкантларыбыз булачак, әйе. Һәм иң кызыгы шул, без монда гаиләдә булган ир белән хатын арасында булган мөнәсәбәтләрне бераз гына нитәбез инде. Яктыртабыз. Яктыртабыз, ачабыз, әйе. Һәм шулай ук безнең менә социаль челтәрләрдә күренгән персонажларыбыз да сәхнәгә чыгып керә. Таңсыл белән дуэтларыбыз була, аның үзенең генә дә чыгышы була, аның бик матур җырлары бар. Менә шушылар була инде, калганын концертка килгәч күрерсез дип әйтергә кирәк. Кара әле, Таңсыл менә мин бердә иде утырда сөйләшкән юк, ая монда сөйләшә әле. Син менә хәзер инде сәхнәдә күренә башлагач, син мәктәптә берәрсе килеп әйтәме? Абы синең концертыңны барадыр, абы сине клипта күрдек дип менә. Автограф тарата башладыңмы инде укытучыларга? Юк, укучыларга. Таңсыл без синең фотога төшәлде. Юк, Юк, алар барысы да минем җырлаганын беләләр. Алар барысы да минем җырларымны беләләр, тыңлыйлар алар. Һәм әлбәттә инде алар миңа укытучылар да, минем дусларым да миңа бик күп матур сүзләр әйтәләр. Теге алдагы Киләчәктә. киләчәккә төрле бик матур сүзләр әйтәләр миңа. Киләчәк уңышлы булсын диләр. Әйе. Шо диләрме? Син Әйе. бер тапкыр диткәне юкмы? Менә шулай җырлауның читер кулланганың. Ой, туктагыз әле, беренче укытучы исеме мәсәлән. Светлана Михайловна. Мин кичә концертта идем, беләсез, мин әзерләнмәдем дип. Юк, мин көн саен мәктәпкә әзерләнеп барам. Бигрәк пионер балалар үстерим синне. Беләсең бит инде, ул йокламаса йокламый, но дәресләрен эшләмичә, ул йокларга да ятмый, ял да итми. Менә шундый бик Әйтеп тә карыйбыз инде, калдыр инде, Җаваплы. эшләмә инде шул дәресләрне. Юк. Но Сәгать мин- 1 эшлим. Но мин теге ни, отличник түгел мин. Юк, андай отличник синдромы юк, Аллага шөкер. кызым, иң мөһиме Кирәк түгел. бәхетле бул. Менә әйтеп бит, кеше булсын ди. Рәхмәт. Кешесе яхшы булсын, һәм бәхетле булсын. Әле моннан тыш, яра дуслар, монысы аңлашылды, көтеп калабыз. Яме чынлапта 13 апрель Ленин мәдәният сараенда безнең күңелле шундый менә гаилә җылы концертна. Атмосфера бик рәхәт булачак анда. Әйе, Алла бирсә, әле безнең шулай ук май аенда, 27 майда шушы үзебезнең яраткан TMTV каналының концерты да булачак. Бик зур шундый масштабный концерты булачак. Дуэт ансы бер. Тыңлале, син беләсең микән, Әйе. әйттеләрме микән, сиңа юк микән? Без анда син белән алып баручылар да булабыз. Күбрәк Яра берән сәсләсен иде. Шулаймы ни? Мөстәкыйльлек шул өйрәтергә кирәк. Үзе эшләсен әйдә. Үзе көлә, үзе Эшләсен. тортия. Ишеттеңме син? Юк, Ишетмәдем димә, дисә, юк. Без син белән ул TMTV премиясында алып баручылар дим. шынлапмы ни? Шунлап. Менә Беренче тапкырына түгел бит инде. Менә без белмәгән идем әле. Менә шулай Әйтмәгән идем. иттереп, безнең син белән анда берничә Мин пар алып булачак. барырга бу концертны бик яратам. Мин дә узган елда алып барган идек бит. Без Уфа шәһәрендә булган юлаймы? Әйе. Анда шулай ук тамашачылар алдында алып баручы ролендә идек. Бу юлда инде Алла бирсә матур иттереп, тырышып, яхшы итеп алып барырга тырышырбыз. Әйе. Ясын, әйе. Амин, амин, амин. Шулай булгач, дуслар, сезне көтеп калабыз инде 27 май көнне Пирамида концерт залында кичке сәгать 5-тә TMTV премияларын тапшыру тантанасына. Әйме, балда. Җырлыйбыз һәм алып та барабыз. Булышымы Иә, кызым? кызым. Юк. Кызым, син бер алып барасың килми берәр концерт? Килә әлбәттә. Ха? Үзеңне сынап карыйсың зинһар килми? өчен. Алыгыз мине зинһар өчен. Алайса яра, мин бүген сөйләшермен TMTV премиясының тегениләре белән, оештыручылары белән. Минем кызыма да анда берәр урын юкмы, роль юкмы дип. Ну, текстлар өйрәнәсең була.
Ярар. Вакытым yok bitine. Әйе. Yigalarımı tapşır aleyde. Ярар. Вакыт табар. Булды ма инде менің варсы келе... күтіп тұр. Ярамын, үш вақшырғайын. Күтіп тұр. Қара бұлай нишаға келіп шыға бейт. Абаны неге вақладығыз шылай, аңламадша қалдым. Менә өстен бизәр өчен инде монсын вакладык. Вакладык өстенә сибәбез дә, аннан соң җимешләр белән бизәп җибәрәбез аны. Матур иттереп кенә. Бұлышып жібәрігіз инде, әнесі қызы-қызыға. Yok, қиына сәбіті бір нәрсесі де yok. Төшерәбез шулай. Бұл мен қазір аңламадым. Мында нешегірек болды бұл? Башта крем сылайсың ма, аннан соң сгущенка, баштан сгущенка крем. Алыштырып. Ширатлаштырып. Әйе, ширатлаштырып ул шулай итеп эшләде. Әйе. Әле менә монда шулай иттереп Бар бер әнисә шонкысын да дә буяп җибәрсәң. Ай, нинди тәмле була бу. Ай, тәмле булачак. Ну, катлаулы рецепт түгел бит. Бик җиңел, без әле бу рецепт белән мондый тортны әзерләп караган юк, дөресен әйткәндә. Ләкин ахырдан гаҗәпләнмәгез, яме әгәр дә рецепт бөтенләй башка булган булса. Юк инде, ничек булса Монда була. теге дуслык, туганлык, гаилә дип тормыйм. Бу бит инде Җиңелсәгез җиңеләсез. менә шулай итеп нит. Бу ингредиентлардан бик күп нәрсә пирог та әзерләп буладыр инде. Монда круассаннар да әзерләп була. Круассаннар да. Шулай бит? Мәсәлән, анда бәлкем бер җиләк, голубика белән шулай төрелгән круассаннардыр ул. Бәлкем ул теге пирожкидер. Мин гомумән аны уйлаган эмрәс нәрсә дип. Монда ике булды, кызым. Менә шулай итеп җыясың да, өстенә тагын тегендә җиләкләр менә әйберләр, пирог дип уйлаган идем. Бәлкем пирог. Монда шундый творческий процесс бит инде ул. Кухня бит инде ул. Кем ничек тели, җаны ничек куша, күңеле ничек сырый, шулай иттереп. Кем төрлечә әзерләп була. Лейсан Радиковна. Әйе. Таңсылы була. Гаилә концерты булгач нишәпсең без тагын теге ике кызын да кушып җибәрмибез бу концертка. Концертларыбызга. Катнашсыннар. Без бит каршы түгел. Без каршы түгел. Безнең алар белән сөйләшкән бармысың ул тагын ике кыз белән? Ну, безнең уртанчы кызның бик сәхнәгә чыгасы килми инде, аның минем сөйләшкән бар. Шундакмы? Әйе, аның Мин уйлаган без аңа берәрсә теге тәкъдим итмибез, ул шуңа теге. Юк. Тара тәкъдим итләр чыкмый инде дип. Үз вакытында мин инде аңа әйтеп караганым бар, вокалга йөрисең киләме, җырлыйсың киләме кызым дип. Аның җырлысы килә. Белмим җәмәгать, шуңа сорыйм, захет сорап карыйм. Була шулай. Нәрсә була? Нормально булды. Алла тондырып та карадыгыз Менә бөтен бик тәмле була ул шулай. Авыз итеп карарсың әле кешеләр. Калар инде бу Алла берсә. Монда инде әзрәк теге шундый Творческий беспорядок. әйе. Тута, әвәлкем булай торып суктагыз. Юк. Әвәлкем булай хәбзаны күчерербез башка җиргә. Моны Әйе, Башта без аны бизеп башта бетерәбез дә, аннан Әйе. соң күчерәбез. Булдымы? Всё булды. Ансын Әйе. калсын, ансын Ярар. калсын, алса бик ни була ул теге йомшарып О, китсә. Бу менә булай чынлап та теге ни булды бу? Наполеон. Әйе, шуп итеп җибәрәбез дә. Так. Хәзер. Опа. Бераз гына монда теге рәхәтләндек инде без монда батып. Шумып. Менә шундый нәрсә килеп чыкты җәмәгать. Хәзер без синең белән күчерәбез башка чиста Тута савытка. хәзер без аны Biz- күчеребез bizə һәм də. тута әҗиләкләре куя. Бизибез хәзер бизибез. Бизәгәнен без күрсәтербез сезгә берничә минуттан. Реклама? Хәзергә реклама түгел. Безгә бит ни килергә тиеш бүген үзе. Җиләк Кышытканова. Безнең бит бар Җиләк Җиләк Кышытканова киңәшләре. Әйе. Шулай шул. Җиләк апа Кышытканова хәзер менә керә дә үзенең киңәшләрен әйтәм диде. Каршы алыгыз Җиләк Кышытканова киңәшләре. Достар, ел әйләнәсе тәмле көрәшебездә үзенең киңәшләре белән сезне безне сөендергән Җиләк апа Кышытканова килде бит әле безгә кунакка үзе менә монда. Каршы алыгыз. Исәнмесез. Исәнмесез, Татарстанның атказанган бакчачысы Җиләк Кышытканова. Карале, тәмле көрәш булгач, үземнең бакчамда үскән тәмле күчтәнәчләремне алып килдем бит әле сиңа апайым. Рәхмәт, Җиләк апа. Яхшы. Менә карале, ашаган бар, күргән бар дип торма. Мондый ашаганыңда эчкән, ашаганыңда юк апайым. Авыз иткәнеңдә юк. Менә сиңа карале, сарымсак бирим әле башта. Ашамасаң, муйның алып йөрсең я апайым, моннан бүтән заразлар да кача. Яхшы, рәхмәт. Заразлар да кача, теге Казанның бәйләнчек кызлары да кача. Менә сиңа апайым, алма, үз бакчамда үскән свежий ашап карале. Тукта, этикеткасын алып куй тагыла күрмә апайым. Менә бит, менә. Әйе, үземнеке. Чын натураль. Натураль шул.
Мында бөтенесе дә бик охшаган, хәтта кишерләрендә җуып китергәнсез. Әлбәттә инде сиңа бит күчтәнәшкә дип алып килдем апайым. Кара әле менә сиңа кыяр, менә сиңа кәбестә, тапшыруың беткәч, тамагың туймаса салат ясамашарсың, яме. Кичкә калдырыр миңа, яме җиләк апа. Ярар, кич белән шартлана. Ифтарга. Я җиләк апа ни хәлләрегез барсың? Әйбәт кенә Аллага шөкер, апайым. Былай кышлар матурына үтеп кәрдегез кышларны. Әйе, язны көтәбез инде. Бакча эшләре башландымы? Бакча эшләре башланды. Әйе, тиздән корлар эреп беткәчтән Алла белсә теплицада эшләрне башлап җибәрәм дип торам. Ярар. Караса җиләк апа, ни? Апа дигәч, бер дә апа кебек күрмисез, бик яшь күренәсез әле сез. Әйе, рәхмәт апайым. Сер бармы әллә? Серем бар әлбәттә, хәрәкәттә бәрәкәт, селкенергә кирәк апайым. Менә күптән түгел генә әле көн сайын иртән гимнастика ясый башладым. Шулаймы? Әйе, йога дип атала апайым, йога дип атала. Әйе. Аны ничек ясарсың ничәдә? Теге радиодагы кыз әйтә инде иртән 8-дә башлагыз ди, йога белән заниматься итә ди инде. Соң мин апайым иртәнге 4-тә торам, сыерымны сауып керәм, ишек алларын керим, корларны чистартам, себерәм, идәннәремне жуам, шәйләр куям, ашлар куям да шуннан соң сәгать 8 тула да инде. Вакыт бит ул көтеп тормый, бик тиз уза. Әйе. Шуннан. Булышамсың теге белән ничек? Ярдәм итәме, йога? Булыша, әлбәттә булыша. Менә кара әле, шул радиодагы кыз аны әйтәйин дәйме. Бәләкәй генә коврикны идәнгә җәясез дә, шуның өстенә утырып, рәхәтләнеп йога ясыйсыз ди. Соң шул коврикны идәнгә җәю белән апайым, шунда утыру белән сабый бала кебек, Алланың рәхмәте, гырлый җыклап китәм. Ярдәм итә икән алайса. Ярдәм итә бик. Алайса безнең барлык тамашачыларыбызга шундай киңәш инде. Йога белән. Йога белән шөгыльләнегез. Хәрәкәттә бәрәкәт җаныкайларым. Рәхәтләнеп, сәламәт булып, бакчада казынып, шулай итеп рәхәтләнеп яшәгез, яме җаныкайларым. Бәбкәйләрем. Әйе, тик тормагыз. Җиләк апа, сезгә зур рәхмәт. Киңәшләрегез өчен дә рәхмәт. Бүгенгә саулашабыз сезнең белән, яме? Яраса, Исән сау кайтып җитегез. Тапшырып беткәнен көтсәгез, әле тәмле торт белән дә сыйларбыз. Шулаймы? Эй, көтәм алайса, яратам мин. Әйе. Пока-пока, дусларым, пока-пока. Сау булыгыз. Шайтырып Җиләк апа кыштканын озаттык. Зур рәхмәт аңа. Зур рәхмәт Җиләк апага. Менә шундай алмалар, яшелчәләр калдырды безгә. Рәхмәт, әйе. Молодец, Җиләк апа. Так, һәм менә шундай ризык килеп чыкты, карагыз, кызлар. Ой, матур булды. Ой, без молодец. Ай, сез молодец. Ай, сез молодец. Шундай торт ясадык. Искиткеч. Тута. Бик матур. Дәресме юкмы, сымынан белербез. Әле мин сезгә әйтмәдем, яме? Ярар. Так, хәзер уен. Сез күзләрегезне җумасыз да? Мин сораулар бирәм, икегезгә. Настай. Сез күрсәтәсез. Я мин дип, я мин, я син дип. Я кул белән һава. Я мин, я ул дисең, я мин дисең, яме? Син булай, син күрсәтәсең. Әниң булса. Шулай. Ярар. Теге кул белән эшләсәң. Туктале. Менә шулай я Әйдә, үзем. кайсы кул белән эшләсә дә Я, эшләсен. күрсәтәм. Аңлашылдымы? Аннан соң гына карарсыз инде. Тапшыру эфирга чыккач ким ничек җавап биргәнен. Әнисе күземне җом. Ачтан да була сиңа ярый. Шаяртам. Айда киттекме? Кем күбрәк урамда саф һавада йөрергә ярата? Ага, яхшы. Так. Кем соңга хәтле йокламый? Ярар, мондый сорау юк, мин уйлап чыгардым. Кем тиз кызып китә менә? Әгәр дә арагызда ниндидер аңлашылмаш аны килеп чыкса, кем беренче килеп кочаклап, гафу ит дип әйтә? Ага. Яхшы, ярар. Тиз генә җавап бирәбез. Кемнең исемендә С хәрефе бар? С. Мин. Әнидә. Синеке С хәрефе белән түгелме? Таңцылы түгелме? Шаяртам. Монсы 50 сумлык шаярту иде. Так, кем күбрәк йокларга ярата? Әни. Yok, hani yeytesin sesini anı. Kızım. Bildiğinde. Kurset. Гафу итегез. Как будто синчукlarda yaratmıyorsun önce. Mümkünlük olsa koyuz inде. Так. Kim kübrek emosyonel hisli менә шундай. Ой. Шундай чәчәкләр. О, шундай яхшы, ярар. Kim тәмлерәк ашарга пешерә? Сырыйсың. Сырыйсың. Ай. Кем күбрәк телефоннан сөйләшә? Узагырак. Ешырак. Ярар.
Мен белмим. Сөйләшү турында иде. Mesela кем күбрәк телефонда утыра менә теге. Нәрсәдер карап, нәрсәдер, Эшләп. нәрсәдер эшләп, ну ярар. Ну яра. Yo yarar. Кем телефонда күбрәк развлекательный канал карап утыра менә. Ярар. Киттек аңлатаба. Кайсыгыз кыюрак менә теге. Нинди? Кыю, смелый. Шундапмы? Менә син белмәк, мин дә белмәгән идем. Ничек кыюрак дип уйлаган идем син Гимаева. Кем матуррак та хәзер? Кем кайсы Кайсыгыз матуррак җырлый? Кызык булды җавап. Ярар. Җавапны. Соңга карарсыз. Кайсыгыз күбрәк китап укырга ярата? Булды аңлашылды. Син дә укыйсыңмы инде? Күбрәк. Так, яра хамын сорап. Кайсыгыз күбрәк мине ярата? Кайсыгыз күбрәк мине ярата? Ха? Моны компрометирующий сорау булды бу. Күзен ачсак буламы? Була, ачсагыз була. Булды? Булды. Молодцы, афарин. Рахмәт. Ярар, кызлар, мынсыбер. Әйдәгез, инде тапшырыбызны тегеләргә дә вакыт җиткәндер дип уйлыйм мин хәзер. Без Хәзер мин сезгә дөрес җавап бирәм. Дөресрәк күрсәтәм. Дөрес җавап бирәсең. Гомумән, нәрсә чыгарга тиеш иде моннан? Нәрсә килеп чыгарга тиеш иде? Ләкин аңарча. Дөрес эшләдегезме? Бу тортны пешердегез, әзерләдегезме, юкмы? Белербез берничә секундтан. Хәзергә әйтик әле. Тапшырыбызның генераль партнеры һәм спонсоры Кукмара металл савыт заводы. Һәм карагыз әле. Кукмара менә шундый зур лавашницаларда әзерли башлады. Безнең идеале монда юк. Лесен Гимаевны да әле беренче күрә монда. Бу беләсең кемнәр өчен? Кемнәр өчен? Кем шундый зур кыймаклар ярата? Кем кыймак ашарга ярата? Шуларга менә зур вариантын пешерергә дә Бу була. мин бит инде, мин яратам. Һәм гомумән бу кыймаклы лавашница 350 мм диаметр җәмәгать. Карагыз. Бөтен гаиләгә дә туендырырга була бер кыймак белән. Син аны безгә бүләк итәсең? Тукта, юк. Бүләк итәм түгел әле. Мин моны әйтәм гомумән. Һәм башка төрле күп табалар, төрле диаметрда, төрле зурлыкта дип әйтергә, төрле литраждагы кастрюльләр һәм казаннар барысы да Кукмара кибетләрендә. Аларны интернет кибет ашада алырга мөмкин һәм әлбәттә инде үзләренең фирменный кибетләренә дә барып сатып ала аласыз. Кукмарада бар кибетләре. Казанда 4 адрес буенча, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорг урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Шулай ук Мусин урамы 23Б кварталда һәм инде Азия төзелеш районында Ленинградск урамы 27 бәхетле кибетенең беренче катында. Кукмара кибетләре. Рәхим итегез шул кибетләргә. Һәм монда хәзер барабанный дроп нәрсә килеп чыгарга тиеш. Мен үземә дә кызык, мин бит әле белмим. Шундыктан нәрсә килеп чыгарга тиеш. Ну, кызлар, дөрес түгел. Түгел? Дөрес түгел, сезнең менә бу бизәлеше, ә калганы барысы да дөрес кебек. Сынапмы? Ура! Молодец кызым белән. Молодцы. Кара, хәтта бу теге байттырып сибүндә дөрешләгән бит әле. Каян белдегез? Каян сиздегез? Бу бизәлешенә мин әлбәттә бәйләнмим. Әгәр дә 80% якын булса да, мин сезне җиңүче итеп игълан итәм, ә бу очракта 95% якын килгән. Шулай булгач, бу Кукмара табасы Таңсылу сиңа бүләк ителә. Ой, рәхмәт. Бу өйдә бары тик синеке генә булачак. Син генә моны белән пешерәчәксең, кыздырачаксың яме? Үземә түгел, безгә дә. Үземә. Ярар, үзеңә пешерсәң дә тотсаң да була. 11нче сыйныфны төгәллисең быел. Әгәр дә общагага китсәң, бер кая үзең белән китерсең яме? Точно. Үзеңнеке булыр. Ярар, кызлар, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, ТМТV каналына. Рәхмәт, бик зур. Кукмара савыт саба заводына бик зур рәхмәт. Һәм менә шундый җайлы гына, җиңел генә тәмле десертлар әзерләп, гаиләгезне сыйларга язсын сезгә кадерле телевизор караучылар. Мин инде гадәттә калып карыйдык. Без кичтән ифтарга калып карарбыз әлегә. Результаттан соң син ашый аласың. Әйе, тапшыруны төгәлләгәчә, монда тәмледер инде ул. Әйдәгез. Бик тәмле. Бик тәмле. Ашаган монда тәмсез берничек тә була алмый, чөнки шундый оста кызлар әзерләделәр. Аллаһка шөкер. Я җәмәгать, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле керәшнең һәр атнасын ТМТV телеканда күзәтеп барыйк. Сезгә иҗади уңышлар. Гаилә тотып калабыз яме. Тормыш иптәшегез белән матур яшәгез, әтиегезнең сүзен тыңлагыз яме. Ярыймы? Уңышлар сезгә егыларны тапшырганда быел. Үзегез теләгән уку йортына укырга керегез. Һәм инде әлбәттә концертларда очрашырга язсын әле безгә. Сау булыгыз, дуслар, ашларыгыз тәмле булсын.